шәһәр халкы ул бала үрчетми. Мин шәһәрдә нинди генә фатирларда кунакта булсам да 7-8 балалы фатир күргәнем юк. Ә безнең авылда ул гадәти күренеш иде. Герой аналар бездә йорт аралаш иде авылда. 12, 8, 9 бала бездә норм, без алар белән аралашып үскән. Әле без әтисез булып та, әти үлгәнгә кадәр 3 бала туып калганбыз. Әти исән булса без дә күп балалы гаилә булыр идек. Менә шушы авылны шәһәр jutты хәзер. Менә бүгенге көндә безнең мэр әйтте инде, Илсур Раисович бит. Казанда 1 миллион 250 мең кеше яши ди. Әллә сез аны шәһәр кешеләр тудырган дисезме? Авылны jutты Казан, авылның телен jutты. Тел килде. Bir ara gürlep, tattar şehri bulup aldık. Lakin hazır avulda da kişi kimidi. Mana bizim avulның üyleri köp hazır. Kişisi ez. Üyler bir köp avulda. Demek avulның tili Kazan'a köşe bitti. Hemen de aralaşıp çit tiller bile, tüp tiller bile aralaşıp Tatar tiline zıyan kele hazır. Şuna göre bu biz soňky 10 yılda jogaltgan tilini bir diste yıl içinde yine koytar almayız kerisinçe. Bik nıktırışıra kerek bizge hazır. Бигрәк матур тел бит инде безнең. Субханаллах. Мен моны ни өчен әйтәм? Патриот булган өчен генә түгел. Артистларга йөреп тә инде, язучыларга йөреп тә аркылы-торкылы язым Советлар Союзына, хәтта чит илләргә дә бер-ике тапкыр чыгып кирдегән СССР вакытында. Ни генә әйтсәң дә татар телен яңгырашы һәм безне туктап турып тыңлыйлар иде. Сез кайсыдан килдегез дип, кайдан килдегез дип. Телебез матур әлбәттә. Ләкин саклау авыр. Менә ул тиз бузыла торган әйберне саклау бик кыен бит. Мин телебезне шушы соңгы бер 10-15 ел эчендә шул кадәр бузылыр дип уйламаган идем. Бу нәрсә белән бәйле икән? Менә шушы виртуаль киңлекләргә, интернет дөньясына чыгу белән. Әлбәттә шушы виртуаль дөнья, чөнки кеше хәзер телефонны кулына тоттымы, үзе контакт эзли башлый, илемтә эзли башлый кешеләр белән. Аңа китап кирәкми, газет, журнал кирәкмиме? Ничә ул? Монда иң кызыгын гына куялар тегендә, бит. Иң кызык җирен генә. Ул нидер хәзер мин шаккатан бөтен кеше юмористка әйләнеп бетте, сатирикка, бөтен блогерлар нидер кеше көлдерерлек әйберләр куйга тырышалар бит. Шаккат кешеләрнең иң кызыгы шунда гына хәзер. Хайваннар аркылы булыймы, үзем ул клоун булып каланам, ничек белмим андаймы. Үткен фразалар әйтеп бер табызыймы. Кешенең мавыктыры өчен. Бу әйбер нидер безнең хәзер бу электрон дөнья үзенә күрә бер эстрада сәхнәсенә әйләнде. Бу зыян әйбер. Эстраданың үз вакыты бар аның. Ул киш белән эш биткәч, рәхәтләнеп җавап итәргә була аның беләйме. Ләкин бөтен тормышны шуңа килергә ярамый. Юморга гына, уен көлкегә генә. Һәм шушы уен көлке белән без бик җитди белән үтеп китәбез кайвакта. Кулак салмыйбыз. Камил абый, язучыларга да эш калмый дигән сүз түгелме соң инде бу? Бормалап, сырмалап, матур әдәби нәфис әсәрләр тудыру, романнар. Әлбәттә, әлбәттә, шундай бер нәрсә бар. Менә бу мин әйтик инде хәзер 45 ел язучылар арасында үскән кеше. Әле мин хәтерлим безнең Хәсән Туфан, Габдрахман Абсалямовның исән чакларны аралаштык шулар белән. Гомер Баширов, Нәби Дәүлиләр, Гариф Ахунов рәис вакытта, Яусар Сәйдә рәис вакытында. Аларның без шакката идек, аларның теленә, аларның язган әсәрләренә һәм үзебез аларга ошарга тырыша идек. Безнең мөмкинлек шулай иде. Без чит телләрне бик авыр өйрәндек. Хәтта безнең менә институтта укганда да чит телдән икеле алган өчен институттан кудылар. Уже яңа чорда, әйме? Ә безнең ул чордан дигән нәрсә юк иде. Менә без шушы үзебезнең тел мөхитендә үскәч, безгә җиңелрәк булган инде ул. Әдәбиятны без җутып өйрәндек тегеләрдән иде. Бәлки безнең заманда ук интернет заманы булган булса, бәлки бездә бузылган булыр иде инде. Моны тыйып булмас иде. Шуңа күрә техниканы туктатып булмый. Фәнни техник революция дип өйрәттеләр безгә бит. Аны туктатып булмый бит инде үсешне. Туктата алмыйсың аны. Ул бәрабәр чыга инде. Шуңа күрә без хәзер ниндидер бер уртаклыгын табырга тиеш. Татар телен саклый торган, аңа зыян китерми торган әйме. Бишек җыры җырлата торган ниндидер бер яшәү мөхите тудырырга тиешбез без. Камил абый, менә шундый кызык темаларга кирип киттек. Менә матурлык китапта гына калды дип әйтәсез сез. Балаларның кулына кайчан китап тоттырырбыз икән соң? Нинди очракта алар кулларына яңадан китап алыр? Мин инде хәзер киләчәк заманның китабын күз алдына китерәм. Ул мөгаен гаджет күләмендә генә булыр, шул смартфоннар хәтле генә булыр инде ул китап бит. Чөнки баланың кулы кичкенә уенчык тотарга өйрәнгән хәзер. Шушы смартфоннан ары, кисә телефоннан ары җәелми торгандыр инде бармаклары хәзер. Димәк, китапны форматы кичерәячәк инде хәзер киләчәктә инде. Ләкин әлеге дә баягы аны бит әле тере китап укытыр өчен хәреф танырга өйрәтергә кирәк. Без бит хәзер тавыш белән генә яшибез, аваз белән генә яшибез, һәм сүзне ничек язылганын да белмибез. Аны мәктәптә дә өйрәтә алмыйлар инде. Мин
Әлбәттә, теге мактана димәгез инде, күп йөрдем инде очрашуларда, бик күп йөрдем. Шаян журналында эшләгәндә яшенчадан башлап инде бит. Шаян журналында Казанларына 20 ел бит инде эшләдем. Гел аудиторияларда булдык инде без. Ләкин мин токтадан нәрсәдер язылганын бик күргәнем юк. Анда датасын язалар, числосын, нәрсәдер һәм теманы язып куя. Нидер текст язылганны мин анда бик очратканым булмады. Без балага ул тавыш белән генә җиткерәбез бабай һәрбер текстны хәзер име. Һәм укытучыларның күп нәрсәгә вакыты калмый хәзер. Укытучылар бик күп нәрсә эшли ала. Әйтик менә безнең шурның балалары 2нче гимназиядә укыдылар име. Беренчедән 11нче сыйныф дип инде класс, чөнки без укыганда сыйныфның сыйныфы дошман дип сеңдергәнбез. 11нче класска кадәр укып, алар саф татар балалары булып чыктылар. Татарча иҗат итәләр, һәм әле телевидениедә, радиода шушы балалар эшли. Безнең балалар белән укыган. Ягъни бер тулы бер армия чыгардылар татар телендә име. Менә хәзер без барабыз мәктәпләргә, районнарда. Ул укытучылар шул кадәр хәзер уже дип әйтәм инде, хәзер алар шул дәрәҗәдә йөкле эш белән име. Аларга хәзер белмим, нинди генә отчетлар сорамыйлар, нәрсәләргә сорамыйлар. Укытучының үзенең китап укырга вакыты юк. Әгәр укытучы бер кызыклы китап укый икән, ул аны укучыларга кирип, һич югы әз генә эштәлегеннән 2 җөмлә әйтсә, укучы кызыксынып шуны эзләп таба. Без бит бала чакта китапханәгә чират торып, кирәкле китапны эшәртен көтеп ала идек инде. Безгә уку теләге зур иде. Менә укытучының шушыны эшләргә вакыты юк. Менә шуннан хәзер миңа шалтыратсыннар. Ялган сөйлисез, без укыйбыз дип. Берәсе шалтыратсын укытучы. Мин гафу үтенерим. Ләкин юк, укытучының өенә кайтып китап укырга вакыты юк. Һәм әлбәттә хәзер мәктәп медицина ул иң көчле көрәш ноктасына әверелде. Яшәү өчен көрәш бара име. Бер яктан медицина көрәшә, бер яктан укытучылар көрәшә. Шуңа күрә монда хәзер телне, татар телен без авылдан биреп җибәрик әле, рәхәтләнеп дигән очракта да улар эшли алмый. Укытучының үзенең буш вакыты юк. Чөнки аларның хәзер алардан таләп бик зур, статистика сорыйлар алардан күбрәк име. Синең балаң нәрсә өйрәнеп чыкты? Синең менә шушы мәктәптә шулар шунда кергәндә шулар булганнар дип аларга игътибар итүче юк хәзер. Иң мөһиме матур гына исән сауына чыгарып җибәрергә, кулына аттестат тоттырып. Элек тормышка әзерләү булган ул ничектер мәктәптә, име? Хәзер бит инде алар имтиханга әзерлиләр. Тормышка түгел, имтиханга. Нишләтәсең инде менә шулай? Бердәм дәүләт имтиханында. Имтиханда сәер бит әле. Ул ничек инде сиңа 4 сорау бирәләр, 3 сорау, син шуның берсен сайлап ал, кайсы дөрес дип җавап бирәләр, сиңа 4 төрле вариант име? Син шуның берсен әйтәсең, менә монысы булырга мөмкин дип. Ләкин без бит шушы җавапны тапканчы бөтен укыган материалларны күз алдына китереп излидек күңелдән, нинди җавап булырга тиеш дип. Безнең имтиханнар дөресрәк булган. Хәзер ул әлбәттә җиңеллеге нәрсәдә? Югары уку йортларына кергәндә син имтихан бирмисең инде хәзер. Бик җиңел әйбер инде ул. Соң имтихан биреп кирүнендә әллә ни авырлыгы юк инде. Белемең ничек шулай биреп кирә идең инде син. Нәрсәдер менә эзләнәләр, кемнеңдер фәнни эше ул, кемнеңдер диссертациясе бу, кемдер шуны тормышка ашыра. Һәм шуның аркасында халык интегә. Һаман яңалык белән генә булмый бит. Ул мәдәниятне әйтмим, мәдәниятте шул. Әдәбият, мәдәният һәм мәктәп ул бит иң консерватив урын булырга тиеш. Һаман яңалыкка ыргылдырырга ярамый, эксперимент ясарга ярамый яңа буын белән. Һаман эксперимент ясарга ярамый. Эксперимент сынарга тиешләр кайдыр бер утрауда име. Аннан соң булыр. Ләкин бөтен илдә кемнеңдер чыгып кычкыру аркасында эксперимент китә. Күпме сынап булаймы балаларны? Менә бу егыдан чыккан балалар әллә аларга рәхәтме? Алар интекмәгәнме? Алар интегә, алар әтиәниләр интегә. Күпме кешенең кем эшли гаиләсендә ыгы-зыгы чыга торган шуның аркасында. Менә әле телевидение беренче каналда күрсәттеләр. Алтын медаль белән бетерә мәктәпне. Институтка гариза куя, бирә бит. Ага, 3нче урында симсә алар. Карый теге бал белән кыса-кыса төшергәннәр тегене. Хәтта исемлеккә дә керә алмаган. Алтын медальгә бетергән бала. Алтын медальны мәктәптә аны өләшмиләр. Ул бик авырлык белән алына торган әйбер. Димәк, дөрестлек үзенә үзе дөреслеккә хилафлык китерәбез без хәзер. Баланың күңелендә без мәктәпне тәмамлауга 200лек тудырабыз. Димәк, яраклашырга кирәк дөньяга башка төрле итеп. Менә теленең кая килеп чыгышы. Китерә, нәрсәгә китереп чыгара? Күрдегез нәтиҗә? Ой, әллә акыл керә башладым, әллә буш сүз сөйли башладым. Юк, әле бик кызык менә әңгәмә бара. Камил абый, сез менә үзегез бүгенге матбугат белән танышып барасызмы? Радио, телевидение тыңлыйсызмы? Хаталарны күрәсезме? Беләсез нәрсә? Менә минем инде әлбәттә профессиям шул. Профессия булмаса да минем инде җоклы. Мин радиога җоклый алам, рәхәтләнеп. Телевизорга җоклый алмыйм әлбәттә, чөнки телевизор реклама бирәләр дә, сискәндерәләр бит. Гәрчә рекламаның аның тавыш көчен дә киметергә дигән карар чыгарганнар реклама вакытында. Ул кинәт сискәндерә.
телевизорга чыкпай алам, радиога чыкпай алам. Ул сезнең мин рәхәтләнеп уянганда да сөйли куяк та бит. Эш нәрсә дәймен. Безнең шушы менә радио һәм телевидение саклый ала бүгенге буынны. Саклый ала. Ул ләкин сезнең дә һәммәгезнең программасы үлчәнгән. Бу тапшыруга бу кадәр вакыт бирелгән, монсына бу кадәр вакыт бирелгән инде. Менә сез җырларны алабыз инде. Җырның көчен карагыз бит. Җырдагы сүзләр хәзерге түгел. Әлеге дә баягы. Мин әлбәттә консервативтыр инде. Чөнки яшемә күрә минем хәзер ул пат сүзләр әйтергә тиешмендер инде. Ләкин җырның элеккегеләрен мактамый хәлебез юк. Аның текстларын худсоветтан, сәнгать советы, сәнгать утырышында сайлаганнар, раслаганнар, үтмәсә кире борганнар инде. Ә хәзер һәркем үзенә үзе худсовет, кайда кирәк клип төшерә ала, әз генә акча төртеп чыгарып та җибәрә ала, гафу итегез сезнең адреска түгел инде монысы. Әйбет, ул ирекле. Үзе тудыра җырны, үзе җырлый, үзе сата. Ләкин бу җегетләр бу бик зыян китерә торган әйбер үзе телгә. Менә мин тыңлап утырганда да, менә шулай кирәк түгел бит инде. Газетта карыйсың, анда газеттагы хаталар инде. Аларның вакыты юк тирен карап торырга. Һәрбер җирдә дә теге бер цензор кебек утырды, акыл ясы юк тирен анда. Үзе безнең Казан утларында безнең бик нык куелган иде бу әйбер. Менә анда 5-6 күз аркылы үтәргә тиеш. Журнал айга бер генә чыга. Безнең мөмкинлек бар, вакыт бар карарга. Ә көн сайын чыга торган газетаны кем карап тора аны? Әле аны кемдер авыру, кемдер баласы авыру әйбет. Кем эшли өлгерәләрме юкмы? Һаман бер кешем ул. Менә бу әйбер бик менә рәттән килә бу нәрсә хәзер. Әйбет. Буш сүз, миндер дөрес түгел, кызык түгел, һаман бер төрлелек име. Менә яңалыкларга да әлбәттә инде, яңалыкларында тыңлыйсы килә һаман нәрсәдер кызыграк әйбер. Ләкин телевизорны кабызуга сиңа ике портретны чыгарып утырталар, сөйләшә торган ике портретында. Сөйлидә сериялар әйбет, алар әле теге милади вакытны, хиҗри вакытларны сөйли башлыйлар име. Нәрсәдән бу? Мәгълүматның юклыгыннан. Мәгълүмат булсын өчен команданы баетырга кирәк, зурайтырга кирәк. Бездә бит экономия, әлбәттә, без нәрсә, әдәбиятка, сәнгатькә шул кадәр экономия көчле инде бездә бит. Кирәкмә җирләр бик күп. Менә карагыз сез, һәрбер министрлыкның, һәрбер оешманың, зур оешманың бит, сүндереп куя аласыз. Һәрбер оешманың үзенең пресс группасы бар хәзер. 3-4 кешелек пресс группасы. Андый нәрсәлек юк иде ул. Ләкин алар татар әдәбияты, татар сәнгате, татар мәгълүматы белән тыгыз элемтәдәме соң? Алар үзләренә эшләгән шуны чыгып кычкыручылар гына. Демәк, пресс-центр мәгълүмат үзәге булгач, алар бит тел белән, халык белән тыгыз элемтәдә булырга тиешләр. Ә бу бер юк. Тегеләргә эш җиңеләя, чыгып кычкыручы кеше бар. Нәрсә эшләгәнен әйтеп торучы, статистлар кебек кенә укып кына китәргә. Мин моны куркып әйтмим, бер нәрсәдән дә. Чөнки бу факт. Шул дәрәҗәдә журналистлар кирәк, һәр безнең пресс-группалар бик күп ачыла. Һәрбер министрлыкта, һәрбер зур оешмада бигрәк тә хәзер медицина китте инде. Медицина теле. Бит без хәзер күз алдына китерсәк, әгәр дә телне рекламалый башласаң, моңа күп акча бирерләр икән. Телне, сәнгатьне рекламалый башласаң. Ләкин доруларны телевизорда рекламалауга. Ничек инде доруны телевизор рекламаларга тиеш? Аны бит врач рецептка язып бирергә тиеш сиңа, авыруын карап. Хәзер тегендә реклама bir figura чыга да сиңа, менә синең шул диреңә уртам, менә сиңа дару. Бу бит җинаят. Ә менә шул вакыт нәзгенә телгә бирсәләр иде. Камил абый, менә тел халыклар елы шундый бит инде хәзер, әйме, халыклар бердәмлеге елы дигәннән менә бит инде конкурслар, әсәрләр яздыруга, менә Казан турында Саумы Казан дигән әсәрләр бәйгесе булып узды инде. Юк бит язучы кеше юк. Шак инде тарта суза торгач, менә соңгы мәгълүматлар буенча барлыгы 30 әсәр килгән ахрысы, аның да яртысы рус телендә, яртысыннан күбрәге рус телендә. Ничек дип уйлыйсыз? Бөтенебез җавабын беләбез бит инде моның. Акчасын да бирәләр. Кызыксындыру, беренчедән бигә бит кызыксындыру. Беренчедән бу жюрига шаммау. Жюрига шаммау. Кайсыдыр бер талантлысы чыгып кала икән инде. Ләкин жюрida да идеаль кешеләр утырмый. Әйме, аларда ялгышкан икән. Һәркемнең үз вкусы. Менә шушы ярышларга гына кырып калдырмаска иде бу җиңүләрне. Ярыш белән генә бер нәрсә үстереп сайлап булмый. Бер-ике кешенең күңелен күрәбез, без бетте. Һәм аннан соң әдәбият сәнгатьне, татар телен саклау елы димик без. Әйдәгез, татар теле һәм әдәбиятны саклау гасыры дип барыйк без моны. Бер елда без нәрсәгә ирешә алабыз? Икенче елга тагын бер компания китә башкасы име? Әйдәгез, моны архитектура корылмаларны саклау елы дип элан итик. Әйдәгез, без елга суларны күтәрү елы дип еллык белән барып булмый телдә. Тегеләрендә була, төзелештә була, экологиядә була нәрсәдер эшләп. Тел без аны гасыры дип элан итик.
Аны ялгыш кына булса сез әйтеп җибәрегез. Телебезне саклау гасыры бит. Гасыры. Сездән бер кем әрләмәячәк моның өчен. Нәрсә ул ел? Нәрсә ул еллык? Еллык ул кемнеңдер елын үткәрергә була, ашын үткәрергә була, туган көн үткәрергә була. Шулай да инде нәтиҗәле эшләр күрәсезме сез бу? Ничек булмасын? Карагыз сез хәзер менә иркенләп сөйли алабыз хәзер. Әлегә транспортта барганда да син татарча сөйләшә башласаң, синең арттан кисәтү булыр мөмкин. Ja синең чәчеңнән тартып китәләр, ja теге кем әйтмешә туктатып кисәтү ясыйлар. Бер безнең сәләт лагерында нидә минем кыз катнашты инде 3-4 ел буе инде шул гимназияны бетергән елларда укыган елларда. Шунда бер рус малае килгән. Мәскәүдән китергәннәр инде әзрәк татар теле өйрәнсен диптер. Ул аңласын дип бөтенебез русча сөйләштек ди. Әмма әйтәм киресенчә булмыйдыр мин әзрәк интектереп татарчага шул. Юк ди алай кушмадылар ди. Менә без ди ул аңласын дип бөтен лагерь белән ул булган җирдә русча сөйләшәдер ди. Менә без шундый бит. Biz özünü kurban итәргә яратабыз инде. Безнең амбразур капларга шундый җиңел безгә амбразур каплау име. Бездә гомумән әйткәндә батырларыбыз да шуңа күрә күп безнең. Шундый яратабыз үзебезне курбан итәргә без башкалар өчен. Мескенләнү? Мискинлек микән инде? Батырлык өчен мискинлек түгел бит әле алар батырлыкны. Башкортстан белән күрше республикалар белән барган вакыйгаларны да нәрсә дип әйтәсез? Без һаман дәшмибез. Беләсез ничек? Бер нинди вакыйга бармый. Бер нинди вакыйга бармый. Яшәү өчен көрәш кенә бара. Менә хәзер шушы Татарстан икәү булсак, әйме? Каманың теге ягы, Чулманның теге ягы. Һәм Чулманның бу ягы дип алып, икәү булабыз. Икебезнең арада көрәш китә. Сугыш китә, ташырга ту китә. Менә һәркем үзен күрсәтергә тели. Алар зур халык, зур дәүләт. Бик матур географик якка урнашканнар табигатьләре белән. Аларда горурлык юкмы? Һә бездә юкмы горурлык? Шуның нигә бер 3-4 хәреф өчен без хәзер телне бүләбез инде. Үзебез аларны җырчыларын яратабыз. Аларны җырчылары монда килә, аларны язучылары монда килә инде. Рәхәтләнеп яшибез, аралашып без. Каядыр кемдер ташыргыта. Бу миңа калса сәясәтчеләр оештырган әйбер генә. Халык, гади халык бу әйбергә бара алмый. Мин рәхәтләнеп башкорт кызларын сөеп җөргән кеше. Һәм мин аның иҗатын яратам. Сокланам мин. Алар монда килсә, билет алып булмый сәхнәләрдә, әгәр дә гастрольләргә килсәләр иде. Хәзер сез татар эстрадасыннан, Башкортстаннан килгән җырчыларны исәпкә ала башласагыз, безнең эстрадабыз гомумән буш булып калыр иде. Безнеке калмыйдамы? Калмый да дөрес әйткәндә. Зилә Вәли әйтмешли, "Атто у вас есть" дип җибәрде ул берсендә. Дөрес әйтә ул. Русчалар табыймы. Не, монда без күпертәбез бик вайберне. Гражданнар сугышы түгел бу. Бу телнең бәрелеше ике күршенең үзара әрләшүе кебек кенә. Менә авылда яшибез. Бөтен күршеләр тату булып булмый. Сол як күршеңә керсәң, 10 як күршең сине кешерми, гафу итми, көннәшә. 10 як күршеңә керә башласаң, сол ягың сиңа нәрсә җиткерә башлый. Монда тормыш шушы гына. Просто яшәүнең бер төре генә бу. Ләкин без шул кадәр тугандаш халыклар. Инде Ленин бабай революциясы, ачлык, ялангачлык, хәерчелек, шул вакытта ул китапханә ачтырта. Крупский аның кем әйтмешли инде беренче башлангычы була хатыны. Китапханәләр ачтыра. Һәм беренче булып шушы нидә Идел Урал дәүләте төзүгә сулыкка кул куярга җир була бит. Берләштерү, белә ул икегез бер халык дип. Ләкин еллар үткәч, нәрсәдер моңа байлык кымалчалый инде, нәрсә кымалчалый, кем кымалчалый? Һәр хәлдә синең белән без моңа каршы түгел бит инде. Дус тату яшәүгә юкмы? Юк. Камил абый, менә бу бит бәхәсләр нәкъ менә шушы халык исәбен алу алдыннан туа. Үзегез әйтмешли моңа кадәр бит тыныч яшәгәнбез. Моның соңгы нәтиҗәләре нинди булыр икән? Менә аңлыйм инде мин, әйбәт. Халык саны аларга кирәктер инде ул, чөнки инде илнең зур җитәкчеләре илендә ничә кеше яшәгәнне белми икән, алсыннар инде алар аны. Бөтен халыкны чыгарсыннар, счетчик аркылы, санап тора торган, берәү китте, икәү китте дип, 146 миллион булгач, счетчик туктар, әйтик, бәлки 148 миллиондыр инде без. Ләкин менә шушы халык саны алуга ниндидер тирән мәгънә салу китә, милли мәгънә яме. Милли мәгънә ул исләйбер, аның истибәйтән мин ни мәгънәсендә, сәяси мәгънәдә. Менә шушыңа акцент башлана инде. Һәр кемнең үзен күп итеп күрсәтәсе килә. Димәк, моның кемгәдер кирәге бар. Димәк, кемдер шуны махсус оештыра бу әйберне. Шушыннан файдаланып кала. Бәйләштереп кала име. Соң ник аңа ул хәтлек борчылырга? Кешенең күңелендә нәрсә бар, шулай булырга тиеш. Менә мин үземне татар дип саныйм икән, хит шунда инде әллә инде алтын таулары бирмәсеннәр, мин аны бәре үземне бит инде кем эшли, немец дип языр алмыйм инде. Немец дип җырактан әйтәм инде, якын тирә милләтләрне әйтмим. Идел буе республикаларында әйтмим. Соң бит шушы гына әйбер, кемгәдер файдалы шушы әйбер.
Кемдер үзенә сәяси очколар җыеп кала. Менә монда гына аның хикмәте. Ә ул төп әйбергә әйләнергә тиеш түгел. Карлыганнарның санасыннар киреп бакчаңда алма агачларының санасыннар, сарыкларыңны, тавыкларны санасыннар име. Кешене санап җөрсеннәр. Ләкин менә мондай переписне сәяси әйбер иттерү бик куркыныч. Ярар. Алдылар санын татарның, башкортның Утмуртны, аларда инде бездән бик әйбәтрәк яши дип әйтмәс идем мен еш булам. Чувашлар белән урлашабыз. Ярар алсыннар санын. Ярар кимедек. Ну шуннан нәрсә үзгәрәсең? Ил башлыкларына Кремльгә җиңеләме? Җиңеләйме бит иш? Аңа карап, шулаймы? Димәк, монда бик нык акцент асатучы кешеләр бар бу әйбергә. Нигездә алай булырга тиеш түгел. Камил әфәнде, менә тапшыруны йомгакларга да вакыт, ул менә шулай озак тыелса да тиз генә үтеп китә. Ул инде менә безнең радио тыңлаучыларга әйтәсе сүзләрегез, фикерләрегез. Әдәбият турында сезнең белән сөйләшеп утырып булыр иде, монда вакыт җитмәс иде, ләкин менә бүген тапшыру шундыйрак. Алга таба аллапса, булыр әле, булыр. Бит. Мин нәрсә дип әйтәм? Татар халкы гомергә сабыр булган, чыдам булган. Һәм дә шулай сабыр булып калыйк. Ул безгә бер аның нәтиҗәсе булыр. Сабыр тибе сар алтын ди. Әйбет. Мин алай кулыма зур алтын кисәкләр күтәреп карамыш түгел, ләкин татар халкының алтын, сабыр алтын икәнен беләм. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.